Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Татарстанда коронавирус белән авыруның 35 яңа очрагы теркәлгән. Шуларның берсе читтән торып авыручылар, 34 контактлылар. 14 кеше хастаханәгә озатылган, 21 кеше өйдә дәвалана дип хәбәр итә Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгы. Барлыгы Татарстанда COVID-19 белән 19597 очрак теркәлгән. Барлыгы 16606 кеше савыкты, шул исәптән 6 кеше тәүлек эчендә. Барлыгы 148467 кеше вакцинация ясаткан. Шуларның 97595-е икенче прививка алган. Вакцинация дәвам итә. 2 апрельдә медсанчастьта вакцинациянең беренче этабын Татнефть компаниясының сәнәгать куркынычсызлыгы, хезмәт саклау һәм экология буенча генераль директор урынбасары булып эшләүче Азат Хәбибрахманов үтте. Процедураның ничек узуы алдагы сюжетта. COVID-19-га каршы прививканы ясарга теләүчеләр көннән-көн арта. Медсанчастьта инде 2588 кеше вакцинация үткән. Вакцинация 2 этапта үтә, 21 көн аралыгында. Иң мөһиме, COVID-19-га каршы антитәнчекләр булмау. Хроник авырулар калкынган вакытта вакцинация ясау катгый тыела. Авырган кешеләр шулай ук вакцинация үтә ала. Моның өчен алар антитәнчек титрларына күләмле анализ бирергә тиеш. Әгәр дә антитәнчек титрлар түбән булса, вакцинация үтәргә ярый. Азат Хәбибрахманов COVID-19 белән авырганнан соң антитәнчекләргә анализ бирә һәм вакцинациянең беренче этабына килә. Авыруны симптомнарсыз үткәрдем, шуның өчен миндә иммуноглобулин G антитәнчекләр яхшы күрсәткечләр белән иде. Хәзер минем авырганга якынча 5 ай вакыт үтте. Шул арада анализларны күзәтеп бардым. Хәзер алар кимеде. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы, шулай ук Россия Федерация Татарстан Республикасының сәламәтлек саклау министрлыгы авырганнан соң антитәнчек организмда 6 ай яшәвен әйтәләр. Минем чиракта да бу шулай булды. Шуның өчен вакцинация ясатырга килдем. Средний срок сохранения антител не больше 7 месяцев. Поэтому вот я и здесь сегодня сделал вакцинацию. Бүген барлыгы 4 төрле вакцина бар. Спутник V, Ипипак Корона, Ковивак һәм Мир-19. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы статистикасы буенча Спутник V иң эффектлы вакцина булып санала. Чөнки бу барлык тәҗрибә циклларын узган препарат. Татнефть компаниясында үз теләкләре белән вакцинация үтәргә теләүчеләр күп. Без 6700 хезмәткәргә инде вакцина ясадык, бу якынча 11%. Шушы уңайдан файдаланып, мин үземнең хезмәттәшләрне, шәһәребездә яшәүчеләрне, сайлаучыларны вакцинация ясарга чакырам. Үзебезне, якыннарыбызны саклыйк. Алса Амирова, Милена Валеева, Айдар Кабиров, яңалыклар вакыты Луч Әлмәт телекомпаниясе. Апрель айы гадәттәгечә россиялеләр тормышына кайбер үзгәрешләр кертә. 1 апрельдә машина йөртү таныклыгы алу өчен имтихан үткәрүнең яңа регламенты үз көченә керде. Булачак автомобильчеләрне әзерләү ничек башкарылачак һәм хәзер машина йөртүчеләргә кандидатлар машина йөртү таныклыгы алу өчен ничек имтихан тапшырачаклар? Безнең чираттагы сюжетта. Инструктор курсантка имтихан тапшыруның яңа регламентын аңлата. Хәзер машина йөртүчеләр тормышында иң дулкынландыргыч һәм җаваплы этап яңаша узачак. 1 апрельдән имтиханның практикаль эшен 2 этапка бүлүне гамәлдән чыгардылар. Элек машина йөртүчеләр башта полигонда 5 көннән эшләп, соңыннан уңышлы тапшырган очракта экзамен алучыга шәһәрдә машина йөртү күнекмәләрен күрсәтәләр иде. Исегезгә төшерәбез, яңа регламентны 1 октябрьдән үк кертергә ниятләгәннәр иде. Тик ул чакта пандемия аркасында апрель аена хәтле яңалыклар кичектерелде. Кайбер мәҗбүри элементларны реаль юл хәрәкәте шартларында башкарга кирәк булыр дип ниятләнгән иде. Әмма курсантларга җиңел сулап куярга мөмкин. Бу күнегүләрнең барысы да ябык мәйданчыкларда калачак. Һәм имтихан вакытында шәһәрдә автомобильләр арасында парковка ясап, өстәмә стресс кичерергә туры килмәячәк. Кеше имтиханга килгәндә дулкынлана. Арт белән чигенгәндә параллель парковка кебек катлаулы элементлар реаль юл хәрәкәте шартларында башкарылса, юл транспорт һәлакәтләренә китергә мөмкин. Шуңа күрә кайбер авыр элементлар ябык мәйданчыкларда башкарылачак. Аларны үтәгәч, өзелмичә шәһәргә чыгачакбыз. Полигонда башкарыла торган элементлар хәзер катлаулырак. Конуслар рәвешендә булган берничә өстәмә ориентирны бетердек һәм арт белән чигенеп гаражга керү күнегүендә габаритларны үзгәрттек. Эстакад үтәү тәртибендә аермалыклар бар. 90 градуслы борылышлар күнегүен, шулай ук змейка дип аталган күнегүләрне төшереп калдырдылар. Полигонны тапшыруның иске кагыйдәләре һәм яңа кагыйдәләренә чагыштырсак, курсантларга ничек гаражга керү, параллель парковка ясау авыррак булачак.
Яңа регламент буенча гаражтар һәм озынрак. Үз зирәклегеңә таянырга, башың белән уйларга, көзгеләргә ешрак карарга, анда ничекергә турында уйларга кирәк. Гараж стал немного уже и длиннее. Үзгәрешләр кабул ителгәнче укый башлаган курсантларга барыннан да авыррак туры килде. Башта алар иске вариант буенча барлык практик күнегүләрне өйрәнделәр, ә хәзер яңа үзенчәлекләрне үзләштерергә мәҗбүр булдылар. Без монда яңа шартлар буенча имтиханга килдек, мин каушап калдым, нәрсә эшләргә кирәклеген аңламадым. Бу күнегүләрне бер үзем башкардым. Миңа барысын да яңадан күрсәтергә, яңаша өйрәнергә кирәк. Гаражга әле ничектер керә алам, ә параллель парковканы мин аңламыйм. Күп нәрсә килеп чыкмый. Элек җиңелрәк иде. Хәзер йөртү авыррак. Параллельную парковку я не понимаю, потому что много чего не хватает, и когда было в первом обучении, было по-другому. Было легче заехать. Транспорт чарасы белән идарә итү хукукы бирә торган имтиханның яңа регламенты буенча дәүләт автоинспекциясе тарафыннан расланган маршрутлар булмаячак. Элек курсантлар теге яки бу юл участокларының үзенчәлекләрен инструктор белән алдан өйрәнә алса, хәзер инде имтихан алучы машина йөртүчеләрен үзләре теләгән маршрут буенча йөртәчәкләр. Тагын бер яңалык. Хәзер автомобильдә безнең хезмәткәрдән һәм машина йөртүче кандидаттан башка чит күзәтүче булачак. Бу автомактәп вәкиле яки автомобильнең артында курсант утырып йөрергә мөмкин. Бу балаларны дөрес кую өчен хезмәт итәчәк. Ә инструктор арттан кабатлаучы педальләр артында түгел, арткы салонда утырып йөрергә тиеш. Послужит для более правильной, скажем так, выставления оценки. Һәм тагын 1 апрельдә үз көченә кергән үзгәрешләр турында. Дәүләт пенсия тәэминаты буенча пенсиялар шул исәптән социаль пенсиялар тәэминат буенча 3,4%-ка индексацияләнгән. Бу 2020 елда пенсионерларның яшәү минимумы үсеше темпларына туры килә. Пенсия фонды мәгълүматларына караганда, арттыру хәрби хезмәткәрләргә, радиацион яки техноген катастрофалар нәтиҗәсендә зыян күргән гражданнарга, Бөек Ватан сугышында катнашучыларга, шулай ук блокадалы Ленинградта яшәүче билгесе белән бүләкләнгән затларга, космонавтларга, шулай ук һәлак булган, вафат булган хәрби хезмәткәрләр һәм Чернобыльчеләр гаиләләренең эшкә сәләтсез әгъзаларына кагыла. Социаль пенсия алучыларның да түләүләре артты. Аларга 18 яшькә кадәр инвалид балалар, инвалидлык буенча бер көндә стажлары булмаган социаль пенсия алучылар, туендыручысын югалту буенча пенсия алучылар, шулай ук Бөек Ватан сугышында катнашучыларның икенче пенсияләрен алучылар керә. Эшләүче пенсионерларның пенсияләрен индексацияләүгә килгәндә ул инвалидлык буенча социаль пенсия алучыларга гына үткәреләчәк. Ә менә картлык буенча социаль пенсия алучыларны эшкә урнашу факты индексациядән генә түгел, ә бөтен пенсиядан да мәхрүм итә, чөнки аны пенсионер эшләгән вакытта туктатып торалар. Республикада язгы ярминкәләр старт алды. Анда азык-төлекне һәм башка товарларны республика муниципаль районнарыннан авыл хуҗалыгы товар җитештерүчеләре, шулай ук шәхси хуҗалыклар алып килә. Бөгелбә ярминкәсендә нәрсәләр үтемле булды? Тулырак алдагы сюжетта. Ярминкә киштәләрендә ни генә юк. Яшелчә, ит, май, сөт ярмалар. Барысы да молдан, бәяләре дә кесәгә сукмый торган. Ярминкә кошан була, шунда киләм инде. Менә әле бу яңа еллардан соң әле булмаган иде бит әле. Менә итнең 300 икән ишеттем дә йөгереп килдем инде. Ите бик 300 базарныкына караганда 320, ите бик матур күренә. Әйбәт, яшь ит. Сату киштәләрендә күбрәк сыер ите, дуңгызныкы бары бер урында гына сатыла. Бу дуңгыз чумасы таралу белән бәйле. По последним мониторинговым исследованиям, Мониторинг тикшерүләргә нигезләнеп безнең районга карантин кертелгән. Шуңа күрә дуңгыз итен 3нче категориягә кергән зур хуҗалыклар гына сата ала. высокой защищенности. Ярминкәгә чыгарылган барлык азык-төлек ветеринария хезмәтләре тарафыннан тикшерелгән, һәрбер продукциягә белешмә бирелгән. Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләре өчен бу уңайлы. Гомумән, ярминкә менә дигән сату мәйданчыгы ди алар. Выращиваем сами рыбу, да, зерном кормим, но в данный момент Балыкны үзебез үрчетәбез. Кыш буе бодай ашатабыз инде. Бүгенге көндә алар үрчимдә, шуңа ашатмыйбыз. Тотабыз да сатуга алып чыгабыз. и привозим, продаем. Әлеге ярминкә кыштан соң беренчесе, шуңа да авыл хуҗалыгы җитәкчеләре аны сагынып каршы ала. Алар үз товарларын сатып акча эшли. Но это, конечно, безусловно, Авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә бу үз товарларын сату өчен яхшы мәйданчык, ә халык өчен бу арзанлы экологик яктан чиста азык-төлек сатып алу мөмкинлеге. сельхозтоваропроизводителя.
Бу көнне фермер ите, балык, йомырка һәм сөт продукциясе үтемле булды. Авыл хуҗалыклары 550 мең сум табыш алды. Киләсе ярминкәләрне 17 һәм 24 апрель көннәрендә оештырачаклар. Айгөл Шәрәфиева, Артем Брюхачев, Луч Әлмәт телекомпаниясе яңалыклары. Яшәү өчен 10 000 адым дип аталган масштаблы акция кичә бөтен Россия буенча старт алды. Шул исәптән Әлмәттә дә табиблар да көн сайын нәкъ менә шуның кадәр адым үтәргә киңәш итә. Бу юлы 7 апрельдә узачак бөтен дөнья сәламәтлек көненә сәламәтләндерү маршы туры килде. Сәламәт яшәү рәвеше тарафдарларына безнең төшерү төркеме дә кушылды. Җилле һава торышына карамастан зур араларны үтәргә теләүчеләр күп булып чыкты. Сәламәт яшәү рәвешен яратучы 100-гә якын кеше шәһәр стадионыннан алып мәчеткә кадәр йөрделәр. Акциянең төп бурычы сәламәт яшәү рәвешенә кешеләрне мөмкин кадәр күбрәк җәлеп итү. Беренче тапкыр сәламәтләндерү флешмобы 2015 елда узды. Акция сәламәтлек көненә багышланган. Төрле мәктәп вәкилләре, шәһәребезнең актив әгъзалары монда 10 000 адым үтү кирәк. Администрации. Далее пойдем сейчас все активные члены нашего города, здесь дети, молодежь. 10 тысяч шагов необходимо пройти. Начар һава торышы юк, туры килми торган кием була һәм барыбер яз тиздән җәй матур булачак. Быел акция "Без бергә сәламәтлек артыннан атлыйбыз" девизы астында үтә. Бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы һәр кешегә көн саен 10 000 адым атларга киңәш итә. Наталья Первушин да бу фикер белән килешә. Акциядә катнашырга үзе белән үз гаиләсен, ирен һәм улын алган. Мондый акцияләр шәһәрдә үткәрелергә тиеш. Көн саен минималь йөкләнеш үтәргә кирәк. Бу һәр кеше өчен үрнәк. Йөгерү яки кайда да булса махсус әзерләнгән мәйданчыкларда шөгыльләнү мәҗбүри түгел. 10 000 адым узу да бик әйбәт. То есть не обязательно это бежать или где-то заниматься на специально подготовленных площадках, а просто в обычной жизни просто пройти эти 10 тысяч шагов. Йөрү сәламәтлеккә ярдәм итүнең оптималь ысулы булып тора, дип саныйлар белгечләр. Кеше җәяү йөргән вакытта 200-гә кадәр мускул катнаша. Медицина көллияты студентлары бу хакта бик яхшы беләләр. Шуңа күрә акциядә бик теләп катнаштылар. Спортка мөнәсәбәтебез уңай. Безнең көллиятта спорт секцияләре, волейбол, баскетбол, бию клубы эшли. Балалар шәһәрнең барлык спорт чараларында катнаша. То есть как бы дети принимают участие во всех городских мероприятиях спортивных и внутри колледжа, которые проходят мероприятия. Әлбәттә, спорт глобаль үсештә көчле, продуктив, хәтта масштаблы, перспективалы дип әйтер идем. Татнефть компаниясенә һәм шәһәр администрациясенә рәхмәт белдерәсем килә. Лина Хасаншина, Мария Китаева, Рафаэль Сафин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хасаншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.